Без аңа тумыштан ук ия булабыз. Иратлар аны балаларына тапшырса, без хатын-кызлар кияүгә чыккачтан ук аның белән хушлашабыз. Сүз нәрсә турында булыр икән? Әлбәттә, фамилия турында. Татар ничек фамилиялы булган? Танылган гаскәр башлыгы Суворов белән татарны нәрсә берләштерә? Бажай дигән сүзеннән нинди фамилия барлыкка килгән? Мин барысын да әзерләп куйдым инде. Сезгә нибары тыңларга гына кала. Фамилия латин телендә гаилә, үй дигәнне аңлата. Рус теленә ул поляк сүзлегеннән кергән. Беренче тапкыр фамилия сүзе Ревизская сказка кенәгәләрендә 1849 елда теркәлеп, гаилә кушаматы терминын аңлаткан була. Татар фамилияларының формалашуының беренче этабы төрки халыклар белән бәйле, һәм ул титул һәм социаль статусны аңлаткан. Мәсәлән, Тутук баш әмер бирүчесе титулын аңлата. Ул фамилия ролен үтәгән. Адак Тутук, Алп Тутук. Нәселне айыру максатында шулай ук бәк, бай, ай, иш, җан кебек сүзләр кулланылган. Ислам дине кабул ителгәч, Бөек Болгар дәүләтендә фамилиялар гарәп теле закончалыклары белән формалаша башлый. Ә Алтын Урда чорында фамилия функциясын улы һәм кызы сүзләре үтәгән. Мәсәлән, Хәмәт углы, Хәсән углы Мәшкә. Хатын-кызны билгеләүдә өстәмә атама булып иренең исеме кулланылган. Госман әл-Болгари бине хатыны, Хөсәен хатыны Җәкәр Әлти. Урта гасырда һәм аннан соңгы чорларда кеше фамилиясе аның туган урыны, мәзһәбе яисә ата-бабасының фамилия яисә исеменнән килеп чыккан мисаллар күренә башлый. Мәсәлән, тарихчы һәм фәлсәфәче Шиһабетдин Мәрҗани. Аның шәҗәрә тамырлары Мәрҗани авылыннан башлангыч ала. Бу вакытта атасының исеме фамилияга әйләнү тенденциясе популярлаша. Бу хәзерге фамилияларның барлыкка килүен аңлата. Мәсәлән, Бәшир, Бәширов, Сабир, Сабиров, Сафин, Сафа яки Сафи һәм башкалар. Казан ханлыгы яулап алынганнан соң, шәхесне билгеләүдә бик зур үзгәрешләр күзәтелә. 17нче гасыр урталарыннан башлап татар фамилиялары русларныкы нигезендә формалаша башлый. Аларга ов, ев, ин кушымчалары теркәлә. Мәсәлән, Күнәй Чакмак, Күнәй Чикмаковка әверелә. Элек фамилиялар ханнар, морзалар арасында киң таралган булган. Ә гади крестьяннар, гражданның хокукларына ия булмаганнар, җәмгыять тормышында актив катнашмаганнар. Шуңа күрә аларга бик күп еллар дәверендә фамилия йөртү бәхете татымаган. Алар Октябрь революциясеннән соң гына фамилияле булган. Хатын-кызларның хәле гадәттәгечә аянычлы. Кызыклы факт: хатын-кызларның паспортлары булмаган, алар турында мәгълүмат ирләренең паспортына теркәлгән булган. Татар фамилияларының төп массасы Ират исеменнән барлыкка килгән. Тик шулар арасында аз гына күләмдә булса да, һөнәрләренә карата бирелгән фамилиялар да бар. Мәсәлән, Урманчеев, Урманче, Аракчеев, Аракчин дигән баш киеме һәм башкалар. Чын дөресен әйткәндә, фамилияларның барлыкка килүнең әлеге тенденциясе бик күп халыклар өчен хас. Татар фамилияларының үзенчәлекләренә килсәк, аларның язу стилен дә әйтеп үтәргә кирәк. Аны язуның ике варианты бар. Рәсми тәмамланулы Сәйфетдинов, Шәрифуллин, Сәитов һәм халыкчан, киң кулланыла торган һәм тәмамланусыз. Мәсәлән, танылган шагыйрь үзенә Тукаев урынына Тукай дип атаган, Сәйдәшев, Сәйдәш. Бу ысул күбрәк татар әдәбиятына хас. Ә сезнең фамилиягыз нинди? Комментарийларда языгыз. Хәзерге рус фамилияларының барлыкка килүе дә кызыксыну уята. Кайбер фамилиялар кешенең татар теленә тәрҗемә ителгән һөнәренә карап бирелгән. Мәсәлән, Бакшеев фамилиясе Бакша, ягъни язучы, Караулов караулчы, Бекетов Бекет. Бекет дип элек хан улларының тәрбиячеләрен атаганнар. Тухачевский Тухачи, байрак тотучы сүзеннән алынган. Горур кешеләрне Булгак дип атаганнар. Аннан Булгаков дигән фамилия барлыкка килгән дигән фаразлар бар. Сөйгәнеңне аңлаткан Дауд дигән сүзеннән Давыдовлар барлыкка килгән. Дини фанатикларны аңлаткан Виждан дигән сүздән Ждановлар фамилиясе барлыкка килгән дигән имеш-мимешләр бар. Акчурин фамилиясын айырым искә алыйк. Рус телендә татар фамилиялары ов, ев яки ин, ын белән тәмамлана. Әмма
татар морзалары исемнәреннән чыккан. Мәсәлән, Еникей, Акчурин, Дивейлар документларда да фамилияларын үзгәртмичә калдырган. Акчурин фамилиясында ин кушымчасы кулланылмый. Ул Акчура, ягъни Ак Баһадир сүзеннән алынган. Мишәр Мордва князы Адаштан килеп чыккан. 15-нче йөздә яшәгән Акчуриннар ырыу вәкилләре арасында күренекле түрәләр, дипломатлар, хәрбиләр булган. Халыкта русны кырсаң, татар килеп чыга дигән әйтем бар. Ничек кенә кызык яңгырамасын, бу чыннан да шулай. Бик күп рус фамилиялары нигезендә татар исемнәре яисә татар сүзләре кулланылган. Әйдәгез әле, берничәсен атап та китик. Мәсәлән, без рус фамилиясе дип санарга күнеккән Суворов фамилиясе 15-нче гасырда ук билгеле булган. Ул Сувар сүзеннән алынган. Карамзиннар үз нәселен Кара Морза татарларыннан алып барган. Аның вәкилләре Карамза фамилиясын йөртә, аннары Карамзиннарга әверелә. Бу нәселнең иң атаклы шәхесе язучы, шагыйрь һәм тарихчы Николай Карамзин. Тургеневлар фамилиясе Россиянең Бәрхет китабына теркәлгәне безгә билгеле. Бәрхет китабы ул патша Россиясенең иң атаклы бояр һәм дворян фамилияларының шәҗәрәсе тупланган китап. Тургеневлар нәселе Арыслан Тургән, ягъни Җитез татар морзасыннан башланып китә. 1440 елны ул Алтын Урдадан бөек урыс князы Василий II караңгы янына килә һәм аңа хезмәткә керә. Арысланны чукындыралар һәм аңа Иоанн исемен бирәләр. Иң танылган Тургенев, Иван Тургеневны барыбыз да рус әдәбиятыннан беләбез. Рязанов яки Рязанов фамилиясе ничектер Рязан шәһәреннән барлыкка килгән дигән сүзләр бар. Ләкин бу дөрес түгел. Тарихи чыганаклардан Мурат Реза булганы билгеле. Реза ул сайлап алынган дигәнне аңлата. Танылган шагыйрь Федор Тютчевның Тютчи татарының нәсел җепләре кисешә. Тютчи төрки теленә тәрҗемә иткәндә быргыда уйнаучы көтүче дигәнне аңлата. Ә сез фамилиягызның килеп чыгышын беләсезме? Бәлкем, ул борынгы татар морзаларына килеп тоташадыр. Ә бәлкем, ул хәзерге вакытта кулланылыштан төшеп калган сүздән алынгандыр. Моны белер өчен интернет киңлекләрендә мәгълүмат шактый. Нибары эзләргә генә кирәк. Ләкин татар фамилиялары үзгәрешсез калды. Һәм бу безне куандыра да. Ләкин исемнәр бар. Менә анда инде чәчләр үрә тора. Сезнең өчен Шыңгыл проекты белән мин Айзилә Сабирова булдым. Әлеге видео сезгә ошаса, лайк куйгыз, комментарий языгыз һәм дустыгыз белән бүлешегез. Киләсе тапшыруларга кадәр!